Мондай сорау бирү кайбер очракта бәлки урынлы да түгелдер. Чөнки һәр тел ул бары тик үз калыбында гына үсми һәм үз калыбында гына ясалмый. Һәр телдә исә бер үз тел берәмлекләре генә түгел, башка тел берәмлекләре дә була. Әйе, бәлки аерым бер мөхиттә, изоляцияләнгән бер җирдә яшәгән халыклар, кешеләр генә үзләренә охшаш, үзләренә генә хас булган сүзләр белән сөйләшәләрдер. Әмма җәмгыятьтә исә кешеләр бер-берсе белән аралаша, бер халык икенче халык белән төрле мөнәсәбәткә керә, сәүдә эшләре, сәяси, иҗтимагый күренешләр дәвам итә. Шунлыктан сөйләмгә яңа сүзләр барлыкка керә, һәм әлеге сүзләр сөйләмдә тотрыклы урын алып яшәп тә калалар. Татар теле мисалында да гарәп-фарсы алынмалары нәкъ менә шундый җирлеккә ия. Тарихка күз салсак, әлбәттә, аны 10нчы гасырлардан башлап татар телендә гарәп һәм фарсы алынмалары кулланыла башлаган дигән мәгълүматлар еш ишетелә. Түгел 10нчы гасыр дип әйтү бәлки дөрес тә булмас. Аңа кадәр дә инде гарәп илләре белән фарсы сәүдәгәрләре белән сәүдә итү эшләре алып барылган һәм әлеге сәүдәгәрләр үз сөйләмнәрен, товарларына реклама бирү өчен һичшиксез файдаланганнар һәм товар атамалары да аларның һичшиксез үз телендә булган. Шуннан башлап телдә әлеге сүзләр әкрен-әкренләп файдаланыла башлаган. Хәзерге телдә дә гарәп һәм фарсы теленнән кергән сүзләребез шактый. Татар теленең аңлатмалы сүзлегенә телендә кулланыла торган иң мөһим сүзләр һәм иң мөһим сүз тамырлары урын алган. Хәтта аны әлеге аңлатмалар сүзлеген тикшереп карасак та, сүзләрнең 3тән 1 өлеше нәкъ менә гарәп яисә фарсы тамырлы сүзләр дип әйтергә мөмкин. Ни өчен тамырлы дип әйтәм? Әлбәттә, бу сүзләр нәкъ менә гарәп телендә кулланылганча, фарсы телендә файдаланылганча хәзер инде кулланылмый. Алар татарчалаштырылганнар, үзләштерелгәннәр, аларга татар кушымчалары, төрки ялганыш, төрки телләргә охшаш, төрки закончалыкларга охшаш кануннар тәэсир иткән. Шуңа күрә безнең телдә бу сүзләрне кай вакытта гарәп сүземе, фарсы сүземе, татар сүземе икән, хәтта аера да алмыйбыз. Көндәлек тормышта без эчә торган кәхвә, соңрак исә ул Европа аша кофе вәгънәсендә безгә килеп кергән. Без укый торган китап, яза торган каләмебез, алар дәфтәр, кәгазь һәм башка берәмлекләребез, булар барысы да гарәп һәм фарсы теленнән кергән берәмлекләр. Гадәттә гарәп һәм фарсы сүзләрен бергә гарәп-фарсы дип язылыш вакытында барлы сүз формасында язып өйрәтәләр. Сәбәбе нәрсәдә? Түгел әлеге сүзнең гарәп сүзе яисә фарсы сүзе итеп аерып карау кирәк булмаганлыктан шулай файдаланыла башлагандыр дигән фикердә торам. Чөнки күп кенә гарәп алынмалары фарсы теле аша татар теленә кергән. Бу әдәбият аша. Фарсы әдәбиятының татар теленә тәэсире көчлерәк исәпләнә гарәп әдәбиятына караганда. Шуңа күрә күп гарәп сүзләре фарсы теле аша кергән. Фарсы телендә инде бер фарсы сүзләренә әйтелешенә яраклаштырып, яңадан татар теленә үзләштерелгән. Чөнки фарсы авазлары гарәп авазларына караганда татар теленә якынрак. Аларның әйтелеш үзенчәлекләре, сузык авазларының кулланылышы, тартык авазларда байлыгы ягыннан тартык авазларының кулланылышы да татар теленә якын булган. Хәзерге вакытта бу алынмаларны кулланырга кирәкме, кирәк түгелме дигән сорау инде 90нчы елларда киң җәмәгатьчелектә еш очрады. Алынмалардан качарга кирәк, кирәк түгел, аларны үз сүзләребез белән алыштырырга кирәк дигән төшенчәләр еш ишетелде. Вакытлы матбугат язмаларында да булар турында күп яздылар. Бу һәр алынма сүздән бары тик гарәп сүзләреннән, фарс сүзләреннән генә түгел, башка сүзләрдән качу күренеше, пуризм дип атыйлар аны тел белемендә, бары тик телнең үз берәмлекләре белән генә, үз берәмлекләрен генә кулланып сөйләү сүзе, төшенчәсе, шундый агым булырга мөмкин. Мондый күренешне ясалма рәвештә телгә кертеп була. Әмма әйткәнемчә ясалма рәвештә, чөнки халык нәкъ менә без теләгәнчә, без теләгән сүзләр белән генә, яңа уйлап табылган төрки сүзләр белән генә сөйләшерме соң? Гасырлар дәвамында инде безгә кереп урнашкан
кәгазьне, китапны, яисә иҗтимагый күренешләр буларак вакыт төшенчәсен белдергән сүзләрне, хәтта атна көннәребез дә безнең гарәп һәм фарсы теленнән кергән берәмлекләребез. Борынгы төрки атна көнне атамалары кызганычка каршы хәзергә инде сакланмаган. Бик борынгы язма истәлекләрдән генә аларны табарга мөмкин. Кеше исемнәрендә бер-беребезне сыйфатлый торган сүзләрдә алар бик күп. Хәтта, мәсәлән, мин бүген әйткән сөйләм сүзләрендә дә сөйләмемнең яртысы булмаса, 3/1 гарәп яисә фарсы тамырлы сүзләрне кулланып мин инде сезгә әлеге мәгълүматны җиткерәм. Чөнки мәгълүмат сүзе дә, мәсьәлә сүзе дә, мисал, мәсәл сүзләре дә, шигырьләребез, әсәр сүзе дә, иҗат сүзе, иҗтимагый, сәяси төшенчәләр, булар барысы да нәкъ менә гарәп һәм фарсы теленнән кергән берәмлекләр, сөйләм берәмлекләре. Алар инде татарлашканнар, татарчалашканнар. Без аларга безнең кулагыбыз күнеккән, без күнеккәнбез. Шунлыктан бу алынмаларны татар телендә кулланырга кирәкме, кирәк түгелме дигән әлеге сорауны мин ачык килеш калдырам. Һәр кеше моны үзенчә хәл итә аладыр. Әмма гомумән җәмгыятьтә, татар сөйләмендә бу алынмалар алынма буларак түгел, инде татарчалашкан, гарәп тамырлы сүзләр буларак кына кулланылырга лаек дип саныйм. Хәзерге вакытта бик күп сүзләр, яңа сүзләр, яңа төшенчәләр ясала. Күп кенә Европа алынмаларын, инглиз сүзләрен, латин тамырлы сүзләрне татарчалаштырырга, татарча әйтергә тырышып, аны гарәпчә яисә фарсы берәмлеге белән файдаланалар. Моңа ике тәэсир бар, дип әйтик инде сөйләмдә, җәмгыятьтә бара торган тәэсир. Беренче сәбәп, әйткәнемчә, милли аңны формалаштырырга тырышып, гарәпчә, төрекчә белем алган яшьләребез Европа сүзе урынына гарәп, фарсы берәмлекләрен үзләренә якынрак күрәләр. Әмма киң җәмәгатьчелектә, язма әдәбиятта исә нәкъ менә латин термины белән аталган инглиз сүзе яисә француз тамырлы сүзләр алар ешрак кулланыла һәм күп кешеләргә ныграк аңлашыла. Шунлыктан ясалма формада гарәп алынмаласын яисә фарсы алынмасын керткәнче, һичшиксез барлык җәмгыятькә, бары тик татарларга гына түгел, төрки дөньяга да, Европада да һәм башка барлык фәнни әдәбиятта кулланыла торган нигез терминны куллану уңышлырак дип саныйм.